Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының танылган әйдәп баручы актеры, Татарстанның халык артисты Нуруддин Нәҗмиев. Нуруддин абый, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин, шулай булсын. Нуруддин абый, сезнең театрда эшли башлавыгызга, сәхнәдә иҗат итә башлавыгызга инде тиздән 60 ел тула. Шулай. Инде лаеклы ялга чыкканнан соң да 15-16 ел узып киткән. Әле сез һаман театрда, ялгышмасам, 7 спектакльдә катнашасыз, уйныйсыз. Аллаһа шөкер. Аллаһа шөкер. Мөгаен сез ниндидер бер рекордлар китабына кертерлек соннарга җитәсез бугай. Безнең театр буенча рекорд. Шулаймы? Рекорд. Чөнки хәзер миннән башка, миннән артта, алда да юк, артта да юк. Ягъни сез бит инде күчмә театр булып эшләгән чордан хезмәт иткән актер. Әйе, мин иҗатым башланды Мизәлә Татар дәүләт драма театрында. Бу 1965 елда башланды. Әл мин анда театр белмем юк иде. Чөнки мин Казанда яшәгән вакытта 2 театрны гына беләдерим. Галискар Камал исемендәге театрны һәм Мизәлә театры. Алар Мизәлә театры еш киләләр иде. Аларга билет сатылып биткән буладыр я, эләгүгә бик авыр иде. Бу менә 65 елда килделәр ала җәй уртасында, ничектер миңа театрны сәхнә артына кирип спектакль индәсәм. Минем сезнең театрны яратам, сезнең театр артисты буласым килә. Нуртин абый, менә мин шуңа гына шаккатам, бер кем белмәгән, бернинди белеме әле булмаган, кем әйтмешли, урамнан килеп кергән ниндидер бер егетне театр труппасына кабул итеп алу. Сез аны үзегез ничек бәялисез менә бүгенге күзлектән чыгып караганда да? Мин үземдә шаккатам. Моны хәтле генә малай, әле вакытта кичкенәем. Шул метрда 55 сантиметрларым. Мизәлә театры килде. Дә анча мин Тахир Якупов белән без дуслар идек. Шул 80нче мәктәптә укыган вакытта, кичке мәктәптә укыдым мин. Шунда безне бер олыгына абзый алпат гәүдәле безне алып китте профсоюзлар йортында бары укытучылар мәдәният йорты. Шунда без кружокка йөри башладык. Драм түгәрәк? Драм түгәрәк. Менә шуннан кыртыгы кичкенә вакытта булган кырт минем зурайды. Сәхнәгә менә шуннан без мине Мизәлә театрына чыннан да миңа шул Хәбиб абый мәрхүм кәем әйтәде, сиңа чын артист булырга кирәк. Чын артист булырга кирәк. Мизәлә театрына кабул итү дип әйтик. Сез аларны нәрсә белән җәлеп иттегез? Хәзер мин кирдем дә мәктәп вакытта мине абзыйны белмим. Шул алпат гәүдәле менә иртәгә сәгать 10да кил. Нәрсә сорады инде. Белемең бармы? Шулай. Шуннан алар гастрольләре Островский урамының рус түзендә гастрольләре. Шунда мин сәгать 10га чакырдылар булар. Нинди батырлык булгандыр, конечно, белмим. Мин хәрәкәтчән идем. Экзамен башланды. Мине чакырып китә утырганнар, артистлар, шунда иртәгә алпат артистлар. Нәрсә эшли беләсең? Мәйтәм шулай сөйләдем. Бии беләсеңме? Шуна музыкалар бөтен ничек театрында экзамен булды. Шул бөтенсен башкардым. Шуннан чыгып торгыз диде. Хәзер бер 5-10 минутта мине чакырып кеттеләр. Алдык без сине диделәр. Бездә зарплаталар әз инде, аннан соң тору урыны да бик ни инде, аннан соң юк, шундан соң бер нидән генә сорадым. Трамвай йөрими соң сездә дидем. Мин мөкиббен китеп трамвайны яраталар. Йөри, трамвайда йөри, автобуста йөри диделәр. Шулай мине кабул иттеләр. Шундан мин
шәкірт шикелле пастилләр алып, 65 елның нейінде, ноябрь, 9 ноябрьдә Минзәлегә килеп төштем. Әле без Минзәләне әңгәмә барышында еш искә алырбыз, Нурдин абый. Менә әйтәләр бит, кеше олыгая барган сайын аңа бала акылы керә дип. Менә әгәр дә инде ул шулай икән, чыннан да шулай булса, ул эшләргә, иҗат итәргә комача аламыймы? Юк. Менә ничектер хәзер бигрәк тә ышанасың. Бер катлыга әйләнәсең. Бер катлыга әйләнәсең. Әйе. Ул башкарган ролиңгә дә кат итәсең. Ягъни җаваплылык та тагын да арта булып чыга. Әйе. Ул бер катлы булмасаң, ул артист булып булмый ул. Ул конечно, тагы да зуррак була ул. Менә сәхнәдә дә, менә тормышта да бүгенге көндә менә шулай актив эшчәнлек алып барга көч каян килә, Нурдин абый? Ходай Тәгалә үземә дә ышанмый. Ул сәхнәне ярату, үзеңнең профессияң яратудан килеп чыга ул. Әгәр дә менә бар кайсында, менә мин картайдым инде, мин менә шулайрак, менә шулай мин пассив булырга яратмыйм. Ягъни активлык сезне менә шушы әйе шушы куәт бирә, кудрәт бирә. И мин ни алып кайтам. Спектакль буласы көнне мин теге беренче сәхнәгә чыккан шикелле үземне хис итәм. Һәм үземнең партнерларымны, ниләремә ничектер хөрмәт итәм. Ягъни сез һәр спектакльдән энергия алып яшисез. Аллага шөкер. Сез бит тумышыгыз белән Балык бистәсе районының Балыклы Чүкәй авылына. Шулай бит. Менә күп балалы гаиләдә үскәнсез, төгәлрәк әйтсәк, 9 балалы гаилә, сезнең әниегез, әтиегезнең 5нче хатыны булган. Димәк, сезнең гаиләдә башка әнидән туган балалар да үскән. Әйе, 4. Менә бу соңгы минем әнием 5нче әни, менә без аннан 5. Без үлеп барганнар. Ну, берсе, 4нчесе аерылып киткән инде. Аннан тоже бер малай. Без үги дип бөтенесен алан мәрхүмнәр инде хәзер. 4се дә ишабый. Без менә булай яшәдек. Бер туган кебек. Әни безнең әтидән 20 яшькә яшиде. Безнең әтием Коръән хафиз. Безнең тамырларыбыз бик иле, теге укымышлы. Әти Коръән хафиз, ул сөйләп бетерә торган түгел. Менә сезне ул вакытта әйтик, әле яшь буенча да яшь, буйга да бәләкәй баланы ничек итеп алар менә Казанга чыгарып җибәрә алдылар микән дип аптырыйм мин. Монда бер кашык булса да кимрәк булыр дип уйлаганнармы? Сезнең китү һәм үзегезнең тормышны кыру нияте ул вакытта зур булдымы? Нәрсә белән аңлатыла бу? Чөнки менә мин мәктәптә укыганда ук әнә шул сәхнәгә тартылдым. Менә театрның нәрсә икәнен белмим. Нәрсә ул сәнгать, нәрсә ул нәрсә. Ә менә шунда ниндидер мин артист булам. Андар минем яраткан укытышымда мине бик нитәдерия, хәстәләде ул мине. Шигырьләр сөйләргә, укырга, китаплар укырга, мин бик китаплар укыйм, бик менә шулда нитә. Тәргиш бирде. Әйе. Ondan soң теге күп дип 4 ниләр шу үги абыйларым, үги апам, алар уже Казанда. Үз тормышлары белән. Әйе. Аннан соң безгә Казан якын бик. Җәй көне шунда кунакларым Казанда. Шу абыйларымның, апаларым, малайлары белән менә шулай итеп Казан миңа ни түгел. Чөнки ерак түгел. Әле мине 7нче классны битергәннән соң да мин яхшы укыдым. Мин бик математиканы яратам, конечно. Укытышымда әйтәдер, әйдә математика. Юнәлеше буенча. 8-не битер, 9-не битер. Солтан дигән әнә Равил аби Шәрәфиевлар без биткән инде күршеләр. Анда 10 еллык бик атаклы мәктәп ул. Шунда юк мәктәп, мин Казанга китәм. Сез иҗат юлын
Казанда башладыгыз, әмма ләкин иҗатка менә бу орлыкны барбыр сезнең инде мәктәптә салынган булса кирәк. Ялгышмасам, менә 5нче сыйныфта укыганда сезгә район күләм конкурста катнашырга тәкъдим итеп, шигырь ятаткан булган, шигырь поэма. Менә сәле шул беренче укытучым ишән сау минем. Субханалла. Сыналган мәхәббәт поэмасын менә Нуретдин абый бу поэма шигырьне бүген дә яттан әле белә дип әйтәләр. Төн уртасы иркен палатада аурулар инде тынганнар. Кайсы арып, кайсы дарулардан аурулар йокыга шымгандар. Менә шул Әнәс карый бу. Шул хәлгенә китабы, шул укытучым, беренче укытучым синнән була. Шуннан миннән белмим, нинди конкурсында нәрсә ул. Әле миннән да бардым шул балык бистәсенә журналистка белән сәхнәгә чыгып, мәдәниятне сөйләдем. Узын ул. Бер шул 10 минутлап бара торган. Ничек сөйләгәнмен мин аны? Шундай теге ни булганмын инде. Шунда миңа бүләк итеп элекке барыга теге школьник монда Шәһәрфә, кепка, зәңгәр, темный зәңгәр. Шул лауреат исем алып кайттым. Менә без Кабат Минзәләгә кайтыйк әле. Шынлап торып инде сезнең сәнгатьтә беренче менә сыналуыгыз, беренче Ширканчык алу ул менә шушы Минзәлә театры белән бәйле. Казан кайда да, Минзәлә кайда, әйеме? Шулай бит. Менә ничек сез китәргә карар кылдыгыз, барбер күчәргә Минзәләгә? Мин үзем дә шаккатам инде. Чөнки әнә шул спектакльне карап һәм менә шул артистларның миңа хәзер интем, килеп төштем Минзәләгә. Көн кыяшлы. Сез трамвай излисез. Трамвай излим. Бер ялгансыз, шунда автобуста хәзер бер какой-то кыңгыр-мыңгыр. Менә бер әйтеп яба торган автобус килеп туктады. Бер 15 кеше, 16 кеше утыра торган. Мәктәп миңа театр бар. Анда бик җыртлар да юк. Авыл есть, авыл. Шуннан килеп төштем мин. Шул театр кайда дип күтәрелеп, ниләр белән килеп театрга репетицияләр бара. Мине каршы алдылар, как битте, нимени? Менә бер ялгансыз. Министрны каршылыйлар менә. Шунда мин әйберләремне куеп репетиция була торган төшкә алып кирип утырттылар. Вот. Шунда мин танышып киттем. Инде алар ана йөрәге дигән спектакль әзерлиләр икән. Мин инде белдем, шуны Сабир абый Өметбаев атаклы беренче Тукай премиясе алган режиссер белән мин ниткәнмен. Эшләгәнмен. Артистлардан инде артистлар бит. Ресурсларын бер күчмә театрда андый исемле юк. Режиссер аткан Хадиша Сәлимова, Әнвәр Фасылдинов, Нәсимә Зиганшина бөтенесе ресурсларын атказанган. Алар алганнар 57нче елда теге Мәскәүдә декада вакытында бер күчмә театрда бармаган, Минзәлә театрда барган. 2 әсәр белән Галия Бану һәм язылмаган законнар Юнус Амировның. Алар мине шул хәтле якты йөз белән каршыладылар. Шунда миңа да әле бөтенләй сәхнәгә китмәгән профессиональ сәхнә кичкенә генә роль бирделәр. Шофер. Унутылды, трамвайда унутылды ул. Что коллектив мине була итеп үз баласы шикелле. Менә сезне каршы алу шундый матур, иштәлекле, күңелгә якын каршы алу коллективка. Әмма ләкин менә кире китү коллективта ничектер менә күңелсезрәк килеп чыккан дип әйтимме? Юк. Укыйсым килә мәйтәм, театральныйда укыйсым килә. Укыйсым килә мәйтәм, диплом аласым килә. Диплом юк бит. Нидән? Шуннан Сабир абый как раз шул 68нче елны не ачыла. Театральныйга кабул итүләр. Менә шуннан мин киттем. Аннан соң да мин кире кайтасыз бит әле. Кайтам әйе. Һәм алар миңа ярдәм итеп тордылар. Укыганда. Мин шунда эшлим. 25 сум стипендия, 20 сум стипендия, 25 сум икесе бергә кушкач, мин рәхәтләнеп яшәргә мөмкинлек булды. Нуртин абый, менә бу театр белән саубуллашу. Сез бит инде бар Казанга китәсез, әмма сезгә менә театрдан киткәндә ничектер
Әгәр сез ташлап китсәгез, бу коллективны сезне бер генә театрда да эшкә алмаячаклар дигән сүз булдымы, юкмы? Булды. Бу укып бетереп кайтканнан соң шул инде мин тормыш кырып җибәрдем, дидем. Общагда торадыр, ни белән иптәшем инде, ул да иптәшем театрда эшләде. Гастрольдә йөрибез, сүзләр җирде, отпускка чыккач, квартира була икән Нурдин Нәҗмиевка диделәр. Мин чыгып киттем, шуннан ул вакытта Анатолий Богатырев, директор. Шуннан бу иптәшем ниде, авылда бала белән Нурдин шалтырата, бу гастроль тәмамланыр алдыннан чиста ягында йөрибез. Шуннан шалтырата. Сиңа квартира бар, Санияны алып кил. Мин шундый инде всё килдем. Шул килеп җитеп, икенче көнне комендант әйтә, әкрен генә минем колакка Сания ханымга әйтмәде, сиңа дигән квартираны бирделәр инде диде. Ничектер шок та булмады, бок та булмады. Бардым, иштәгесен урнаштырдым да, бардым театрга, кирдем, нихәлләр, мәйтәм шулай, отчет та бирергә кирәк, ул вакытта шу теге бригадный системалар бит инде. Мәйтәм отчет бирәм, квартирында сүз алып бармын. Нәрсә әйтер икән? Нәҗми диләр инде анда мине. Анда Нәҗми, менә нәрсә? Малай да сиңа дигән менә парлы Sütki artistlar ola, bizge bit, özün bilesin, artistlar yetişimi bit. Olağa birini ettik. Birdik. Yorar deydim. Birindik, teki, Tavuşta çağırma. Ülkede bulmadı, Tavuşta bulmadı. Ben özüme de şuları uylayayım da, bütün sünküzüde. Yorar deydim. Şuna çıktım, oturdum ezerek yine, netip, sahnenin tüyağına çıkıp oturdum. Uylayayım, hadi toklamayacağım, nişik. Bir akıl kildi başıma. Zayevlini birdi. Kirdim, zayevlini yazdım, tapşırdım. İki kızlıklar, katnaşlarga teşvit verdim. Bu peytem kul koy. Koymadık, kaldırdım, yıkanım çıkıp gittim. 14 gün tuldu. Şundan, meni şakıralar eli raykomga. Üçüncü sekreter. Rejissörnün nege turmuş iптәшiydi ol. Nikli gidersin, neyse, kadirde kvartir, kışka senin обязательно була инде dey. Kışka tırşabız dey. Esim bitti, kadırlar yetişmeyi bittinde Nurdin Hilimkhanoviç dey. Yok dedim, mektem raykomga, birden mektem kulak malaya, min partinin tugul, komsomolda olmadım mektem. Min üstümde özüm turam dedim. Meni raykomga çakırtıp, şiltə bildirge bir kızın da neyiz yok dedim. Yani siz ikilenip durmadınız? Yok. İşikni yaptınız da gidip bardınız? Gittim de bardım. Anatoliy kışkırıp kaldı. Men seni minister hadir şaltıratam, çünkü Pirimge gastrolga keterge. Men 500 spektaklda oynayım. 500 spektaklda özüm de bek dürüst işlemedim deyip nittim. Şundan da ukunu buldu. Ukunu degenden sizin bitelli tağın bir ukunu bulmadı mı? Qozanğa kiri qaytqandan soň әле siz bit Marsi Salimjanov da bulasız. Hem Kamal teatrında indisinde işe algan. Algan bulganlar. Hem lakin siz anda barmısınız. Hem күпмедер вакыт bir очрашуда Marsi Salimjanov sizge jüler икәнсең дип кенә әйткән. Юк, очрашканга түгел. Мин әллә чакырды. Килеп тә төштем. Туп-туры, çünkü мин белә ул студент неме? Çünkü мин belki калган да булыр идем. Çünkü Мизеле театр миңа ярдәм итеп торды. Мин намусым кушмады. Туры Мизелегә кайттым. Мизеледән киткәч сырanidə кирдем Марсел Хакимовичка. Ну диде bir нигенә әйтте, яшәү ни юк диде. Торырга урын юк. Әйе, киләсе отпуска хәтле диде. Şandıra almayayım dedi. Şundan bәхетсезгәме, бәхеткәме bilmeyim. Şundan çıktım, dokumentlarını kaldırdım. Marsi Hакимовичка. Şundan iптәшемә дә şәлмәйтәм ул декретта. Şundan binip kile şuşa күчмә театрның директоры benim avuldaşım. Татарстанның атказанган сәнгать эшле язучы, драматург Сәйт Абишакуров. Улар нишләп йөрисең ди?
Мәйтәм, мен қайттым битінде, нешек қайттың? Мәйтәм, қыш ортасында нешек қайта аласың енді? Сезон вакытында. Сезон вакытында да. Ой, дұрыс эшләмәгәнсең дигән дөрес. Мәйтәм, ничә тимәлә шулай булды, ише. Монда ничек яшәү нигә? Мәйтәм, не, пока юк. Әйдәм инде 3 бүлмәле квартираның 1 бүлмәсе буш шунда. Миңа башым түшәмгә тиде инде. Пропискада кертәбез, нигә кертәбез дигәч, шуннан хәзер торам ишек төбендә. Марсалга кимиштан документ алырга. Менә аны сөйләп бетерәгә торган түгел. Беләбез бит инде укытучыбызны. Ничә ел укыган, 4 ел укыткан укытучыбызны. Шулай нәрсә булды дай? Нәрсә булды дай? Шулай әйтәм, шулай. Дурак диде тоғы қалын тавышы. Әллә документ тоттым, әллә тотмадым, ничек чыгып кеттем, ничек ниттем. Шулай итеп, мен Күчмә театрга килеп электем. Менә бу театрдан китү дип әйтгәндә име? Укыну хисләре тумады, аннан соң тормыш дәвамында, эш дәвамында Камал театрында гына калган булсам икән дигән уйлар борчымадымы сезне? Әзрәк булды. Булдымы? Мин бу театрга килгәчтен, чөнки авылдашым Сәйт абый белән бу Тумашев, Равил Рахимович Тумашев дус түгелләр икән. Режиссер театрның. Әйе. Күчмә театрның режиссеры ул вакыттагы. Әйе, Равил абый. Булар дус түгелләр икән. Ягъни режиссер сезне күрмәмешкә салышты. Бүтәнләй. Исән эшкәндә дә не? Как будто мин түгел, әнә тегендә белә шулай китә торган ия. Минем нинди гаибем бар, белмим. Менә сез бер истәлекләрегезне әйтәсез, цитатаны гына китереп үтәм. Мин бик бәхетле артист булдым, бер кайчанда рольсез тормадым. Әйе, бу шуннан рольсез дә түгел, рольдә дә түгел бу күчеш. Сезнең менә шушындый Күчмә театрга күчкән вакыт, күчеш ул рольсез вакытларның берсе булган. Әйе, шуша. Аннан бәхет җылмайды миңа. Аннан бер ел бар, бер юк. Водка кирип, менә кайсар саурык ирләрдән. Шуны яны барамы сиңа ул роль, бармыймы сиңа гастроль генә үзелмәсен, уйнарга тиеш. Шуннан минем бәхетемә Фәрит Әхмәтзанов, режиссер, килде диплом спектакле, Хабибуллин. Килде шушы Күчмә театрга диплом спектаклен куярга. Шунда мине алды ул. Ул спектакль узакта бармады, ул бик теге ших драматурга вижданын әйтер дигәнне. Шул бер генә шул бер-ике сезон эшләде дә ул спектакль. Гастрольгә чыга торган әсәр түгел ул. Күперләр, ниләр белән. Менә шуннан итте. И опять башланды шул теге водка кирү. Татар актерларының күбесенең иҗат чишмәсенең башлангычы ул Казан театр училищесы белән бәйле. Сезнең дә шулай бит инде. Быел әлеге уку йортына 100 ел тулды. Әйтергә кирәк, менә шундый тарихи уку йортын тамамлаган сез шәхесләребезнең берсе. Училище сезгә гомергә җитәрлек белем нигез биреп калдырды дип саный аласызмы? Саныйм. Училище бик күп бирде. Әле ул бит ачты ул. Актер буларак сезне ачты. Актер бул. Әле бит ул Ходай Тәгалә биргән талантны ул үстерде. Без бик диккать белән, бик яратып укыдык бит. Театрны чын йөрәк белән. Что авыздарына укытучыларыбызның авызларына гына карап торадыр. Менә ул әле бит ул теге укып мулла булмый, укып кына артист була. Дөрес бит. Театраль училище бик зур не бирде. Анда бит теге артистлык гына түгел. Анда классиклар, зарубежный литература, зарубежный театр, бөтенсен. Нурдин абый, менә иҗат дәвамында, гомер дәвамында дип әйтергә кирәк инде, белемне тагында күтәрү, профессиональ яктан менә тагында байыту, белем ягыннан андый теләкләр булдымы, юкмы? Чөнки ни дисәң дә, училище бит инде урта һөнәри белем уку йорты. Инде югары уку йорты дипломы белән училище дипломының айырмасы ул бит әле теге матди яктан да айырыла торган булады. Шулай бит. Шулай. Ләкин
Ләкин менә безгә ничектер институтта укыган, бөтен биргән дәресләр театрында булды безнең. Зарубежный театр, зарубежная литература, русский, советский литература, бөтенесен институтта укыганнарны бөтенесен укыдык. Изоларны, изобразительное искусство бөтенесен укыдык. Мин ничек дип әйтәм? Обязательно нәрсә югары белем. Заочно укып кына мин булай да укыйм. Bütün яңалыкларны, bütün ниләрне ул театрның нәрсәгә bütün сукып барам. Институттан бетермәсәм, мин бердә укымыйм. Ну хәзер китереп куйдылар зарплатага. Әйе. Ну менә киләләр бит, бетереп киләләр, әнә шул безнең зарплатага түбәнрәк, сәхнә мастеры читаемса, урыс әйтмешли. Әйе. Бүген килеп бетереп килгәннәр бездән юк. Сезнең сәхнә тормышына яңадан кайтыйк әле. İcat иткән рольләрегез бүгенге көндә 100дән артык, шулай бит. Алар төрле планда, төрле характерда әйтергә кирәк. Ә менә тормыштагы Нуретдин Нәҗмиев кебек рольләр уйнарга туры килдеме, юкмы? Минем инде шул тормыш итә башлагач, малайыбыз туды. Малайыбыз ул да бик театральный нигене. Әлмәндә записта да бар ул. Архивта бар. Онытылмас бәйт дигәндә. Вот. Минем шул нидә 8 яшендә вафат булды. Әнә шул күчмә театрның бүләге. Без Чиләбе өлкәсендә атым маяк. Әйе. Әнә Фәүзия бәй. Маяктан зыян күргән авыллар инде, татар авыллары. Әйе, татар шаккат малында. Андагы табигатьнең матурлыгы әкияти. Әнә шул татар авыллары, рус авылларын бөтенсен күчереп бетергәннәр бит. Фәүзия бәйрәмен хәтергездәдер. Әйе, аның Карабулак. Карабулак романы. Без менә шул Сез шул зонада спектакльләр куеп йөрдегез, гастрольләр белән. Нидә Чиләбедә торып уйныйбыз. Бер заманны миңа бер артист Рифкат Каримуллин дигән мәрхүм süt тапкайт әле авылдан, авыл сөтен гостиницада Чиләбедә торып. Бик зур гына авылга әле туктадык. Әйдәгез без әйтәбез күл. Чибәр күл. Менә булганыгыз юктыр. Чиләбенең иң матур төшләреннән, иң матур ниләр, татар авыллар, татар башкорт авыллары, 500 җыртлы, 600 җыртлы авыллар. Шунда без килеп төштек. Шуннан нидән клуб җыештыручыдан сорыйм. Апам әйтәм шулай. Сатып алырга сөт булмасмы? Ул башкорт ни булып чыкты. Идей улымдай бездә сөт эчәргә ярамый сезгә ди. Siz килгән кешеләрдә. Әни эшләпмәйтәм. Менә шулай. Безнең сыерлар 3 елдан артык яшәмиләр. Тешләре куелып бетә. Һәм шул нидә, шул внимание бирмәгән, ике зират, зур ике зират. Халык шулай, татар авыллары, рус авыллары. Менә шундан мин бездә балага су кыйнабыз шунда. Җиләк менә шушындай җиләкләр, Виктория җиләкләре шикелле җиләкләр ашатабыз. Менә шуннан без облучение эләккәнбез. Менә без шул трагедияне 3 ел без баланы үлем белән арасында яшәттек. Бу миңа бүләк итте күчмә театр. Бу вакыйгадан соң менә мин әйттем бит әле рольләрегез дип. Ялгышмасам, сезнең кайсы ролегез бар менә? Әйе, ул Шамил Аваздаш. Балам үлде, үлгәчтен 3 көн премьера минең Шамил Шәгалинең Кураймыгы дигән башкорт тормышыннан. Уйнарга кирәк. И балам уйланда да. Баламны шулай итеп. Бер цитата: тискәре рольләрне башкару аеруча сурсталык таләп итә дигәнсез. Мин тискәре Мин тискәре рольләр юк. Сезнең юк дәрәҗәсендә дә. Юк дәрәҗәсендә. Ну, менә бер нигә әйтәм, тискәре роль, тискәре түгел ул миңа бик күп ниләр китерде ул. Хыянәтче дигән Белорус драматургы трибунал спектакле. Белоруссиядә бара сугыш вакыты. Көтүче 11 бала атасы.
Сіз қиянатшы рөлін башқарасыз. Мен қиянатшы баш рөлін башқарам. Мәшін барлықта сіз қиянатшы түгел. Жоқ. Аны ғайлам білмей. Әйе. Аны ол бек ұзақ барды ол. Шында мен партизандарға ішлем. Ләкин бір неде қазір Телеші районы қазір кіре ол, Саба районына кіредерге жүрей деген ауыл. Спектакль башланып кетті. Анда менің партнершім әйті, сен нешек немістарға сатылдың. Сен Совет үкіметі некіліне карават берді. Шулай. Шuna мен айтам, түту, енді Совет власы, түту, бәғір кәймеге. Шул момент ішінде нешектір, мені ұқуат білен қаршы тұрға түйіш. Мен шығып қашырақ яланым. Қадыр, ұлы балайым кетті, алып келерге апаларын, нелерін, өмір баланы, мені студийтелер қадыр. Шул вақыт ішінде мені біреу нешектір бұлай бұрылған вақытта кетіріп біріне берді ме? Залдан меніп. Залдан меніп. Мен қадыр баш шулай нетті қиғайды. Шунан тезірек тегін сүйреп алып шығып кеттілер. Ұсыңғыға негене солдат киімінде. Шунан қадыр перде яптылар, қадыр жүгірішіп ақиттілер, қадыр ауыз ақиттылар, парты үшмәзді кеттілер, неге кірмемесіне кірділер. Шунан қадыр біраз шақырттылар. Алайтып, балайтып, зинахарды ойнағызды, ертеге біз аны қалита біздей. Шунан ярар спектакльні ойна бітердім, ертегесі мені шақыралар ауыл сабитіне, ертеңгі неге. Бұл әлі октябрь айы. Шунан тігім алай ұтыра. Улда келген. Ойнаған. Ойнаған. Ол солдаттан қойтып қына түшкен. Хислер ташып тұра? Неде границада болған. Мына Нұртин аби, сыңа тапшырабыз. Колхоз председатель шында, ауыз советі да шында бітіреді. Сыңа тапшырабыз. Неше етесің? Келермейтен қышақлайым әлі өзіңді. Мәйтем білшілі. Рахмет бәйтем менің қызметімні шулай етіп яратып ойнай шулай. Шулай да сізіне тамашашы көбірек менә шаян шук рольлер аша көбірек біләді бейтәсім келе. Менә әй машина жетті менің башыма. Андан соң яз ғаләмәті, аты бардың дәрті бар, һәм башқа шундай спектакльләрдә сіз менә шундай рольлер белән тамашачы күңеленә кірдегіз кебек. Менә бу сезнең амплуа дип әйтергә буламы менә бу юнәлешне? Мені мәйтем, мен мұңсу комедиялерін яратам. Мені неде ол бек көп неде көрсетті менге, рахметлі ол и машина жетті менің башыма. Урамда шыраптан, шынна бұттылығыз мен соғын латарығыз жұттығыз деп. Олар беттік түрлісі. Нешек шешесің образына. Режиссер фикірі білен, әлбетті ол режиссерға ғана салынмайсың. Режиссер айта ол. Режиссер юнәліш бере. Юнәліш бере. Сен шуңа иетіс дейсің енді неге? Скелетқа. Әміне тұрмышта ойнысы келген роллер қала бит қайбір актерларның ғымыр бой ол нендедір образ турында қияллана, шуны ойнар едім деген. Сіздің қалды ма андай роллерге? Қалды. Мен bir xiyallandım. Qazanğa da şunu bilək, belki Marcel Hakimович diye şakırgandır, belki neyde bulgandır, Hoca Nasrettin'le. Siz şunun obrazında gördünüz özünüzde? Özümde gördüm. Mene bizde. Nu kızarışqa qarşı bulmadı. Nu barbiminde gençler kirek bulgandırma. Bizim tiyatrda qoyuldu bit, Hoca Nasrettin 2 mərtəbə qoyuldu. O vaxtda men əl kelgan vaqt qına Nail Şayxımızın finalda bizde onu bile butuylarga. Bir qızığı da buldu. Hoca Nasrettin'in çıxan vaqtına bu 78'ler ekanında şunda Ufada gastroller, big zor gastrol bizden. Big zor gastrol. Şunda Recep Tajiyeviç, belki sizdir bizden ministriye. Medeniyet ministri orunbasarı. Eyye. Bir gayvet kişiye merhum kayım. Şundan basqıştan men düşüp kelem. Nuriddin Necmiyev, Hoca'nı oynadı indi malay deyip. Sizde kalsın. Başıldı da kaldı. Şok bana. Yok gibi edip de bulmayın. Rahmet demeydi rahmet. Malay deyiz. Devam ettik şulay deyip.
Ondan Хуҗанасында генә түгел. Теге үземнең тәрҗемә иткән игълан буенча өйлән дигән музыкаль комедиясендә неде редакцияләрдә бутыйлар я. Спектакльнең фотосы минем язылган Наил Шәйхетдинов. Ялгышмасам, сезгә менә шушы ярты гасырдан артык иҗат гомерегездә 30-га якын режиссер белән эшләргә туры килгән. 28. 28. Әле менә яңадан яшьләр теге сорыйлар, яшьләр сорадылар, Нуртин аби дөресме ул дип, дөресме әйтәм. Бу бит инде менә математик яктан исәпләсәк, 100-дан артык ролегез, 3 спектакль, 4 спектакльгә бер режиссер туры килгән дигән. Менә һәр актерның үз режиссеры булырга тиеш дип әйтәләр. Менә сез бу фикер белән килешәсезме? Килешәм. Мин менә хәзерге режиссерларга менә без бәлки картлыктадыр. Менә әсәрне аладырык. Худсовет була. Худсовет белән чыгылып әсәрне укыйбыз, кабул итәбезме? Итәбез. Әсәрне алабыз, рольләр, приказ чыга, рольләрне бирәләр, итәләр. Вот. Шуннан өстәл ни буенда утырга дип, русчасын бит, салон, за столом дип. Татарча өстәл нидә. Образларны шишәбез. Ушып монда башка киреп бетә. Хәзер алай эшләмиләр. Рольне бирәләр, икенче көнне бер-ике укып чыгалар да, артист образын башыннан үткәрергә тиеш. Алай булганда сәхнәдә җиңелрәк. Син беләсең, үзеңнең нинди роль башкарасың. Ягъни төпкә төшеп ничектер анализлау җитми дип әйтәсезме? Җитми. Мин бик категорически килешмим. Без очрашабыз менә Ринат Абитазиновлар белән, теге өлкә бергә мунчаларга йөриләр. Равилабилар белән менә аларда шу фикердә, минем фикердә. Әсәрнең анализларга кирәк. Ягъни буын белән буын арасында аермалыклар, каршылыклар бар. Менә буын белән буын дигәндә, сез буынга буын турында бик яхшы фикерегез бар. Безнең театрда тел ягы әйбәт, яшьләребез телне камил белә, башка театрлар белән чагыштырганда дип әйтәсез. Ни өчен Тинчурин театрында шундый телне күбрәк, яхшырак беләләр? Моның сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе чөнки авылдан әйтеп биттем бит. Авылдан киләләр. Ягъни училище, институт бетергән яшьләрнең күбесе авылдан килгән яшьләр. Аннан соң безнең менә сәхнә теле ниләрдә менә Наил Шәйхетдинов мишәри бит. Әтел бит әнә ничек? Чиста әдәби. Чиста әдәби тел. Менә күп кенә ниләребез, алар үз эшләрендә артист үз өстендә эшләргә тиеш. Ул берниндә син улымы син, кешеме син үз өстендә эшләсәң генә, ялкауламасаң гына чын артист булып була. Менә бүгенге көндә без шундый күренешкә тап булабыз. Бүген генә түгел, гомергә шулай булгандыр. Театрларда кайбер спектакльләр, алар репертуарда берничә елдан юкка чыгарга мөмкиндер. Кайберләре аның 10 еллар буе яши, бигрәк тә менә бу классик әсәрләребез. Театрның, спектакльнең озын гомерле булуы сезнеңчә нәрсәгә бәйле? Ни өчен берәүләр тиз генә югала, берәүләр гасырлар дәвамында дәвам итә? Әгәр дә әсәр менә әсәрдә состав, ансамбль дибез. Беребез бер якка, икенчебез икенче якка тартса, ул озын гомер булмый әсәр. Ансамбль килергә тиеш. Үз образында, менә мин шул образда, менә бу артист шул образда, һәм менә шу ансамбль туры килү. Әсәр озын гомерле була. Менә әйтәм бит, безнең күп кенә әсәрләребез менә мин уйный торган мәхәббәт баскычы, ул миңа атап минем 70 ел нигә юбилеймә язылган иде. Мин анда үз амплуам, бөтенчә, бөтен 8 артист уйныйбыз анда. Һәрбер үзебезнең миңа безгә режиссер Рәшид Загидуллин менә шундай хөрмәт йөзе белән менә шу әсәрне үзебезнең итеп Нурдин Гыйлемханович Нәҗмиев менә мин. Бүгенге көндә Нурдин абый
актер һөнәренә, артист һөнәренә мөнәсәбәт нинди җәмгыятьтә? Менә сез бит инде әйткәнемчә 60 елга якын сәхнәдә, сезнең башлангыч чорда ничек иде, ничек истә калган ул, бүген нинди? Без эшләгән вакытта, менә без бит инде күчмә булган вакытта, безнең квартирага анда гостиницалар юк иде. 24 көнгә чыгасың. 24 көндә 24 авылда буласың. Әйтәм, ничек без авырулар йетмәгәнбез. Анда безне квартирага алып китәр өчен талашалар иде. Чират торалар. Менә бер ялгансыз. Менә минем аннан соң инде теге узак теге җиргәчтен җиллар буенча җиргәч үзеңнең квартираңа. Шулапа исән саумы? Менә кертсеннәр. Кабат гастроль белән килгәндә инде. Әйе. Исламия мәхбүтләр бармы? Алар инде туганга әйләнгәндер. Туган. Менә хәзердә ни? Апас районнар бигрәк тә якын ниләр туганнар шикел бер-беребезне шулай хөрмәтләп хәзерге көндә дә шулай. Нигә килмисез инде? Нигә нитмисез инде? Театр белән генә түгел, бер килегез инде дип. Ягъни бу электән калган танышлар, дуслар. Гомумән бүгенге җәмгыятьтә актерга мөнәсәбәт бик яхшы дип әйтеп булмый. Нәрсәдә сизелә ул? Менә мин шаккатам, менә безнең татар халкы бик театральный бит. Менә шушы нәмәсәкәй катастрофа дип әйтим әле. Менә бу колхозлар бетү, ниләр бетү, менә безнегә сәнгать ниләренә, театрларга тамырыбызга ни белә чаптылар. Халык бит 50 мең үзгәрде дә куйды. Biz de nide bulduk? Nail Şahzinoğlu'nun avlunda, Laşman'da ona medeniyet yurtun ona ismi verildi. Şunda biz 2 spektakl oynadık. 2 spektakl. Laşman nindi zor avul Tataristan'ın gibi. Bütün yakın tireden şakırıp getirip 36 bala okuy. Bizden yok tamaşası. Demek bulmayacak o. Böyle üzerine şakata. Nindi halde ne? Avulda da kişiler, yaşlar yok. 66 kişiye oynadık iş bilen. Kulüp gürleyip dura. Kulüpler şu hal yaxşı. Böyle şu. Yani forma var, iştelik bitip bara. Tamaşaçıda da. Şulay. İlke halden tayaları ya. Ol kitirip kulmasa gazetesinden turup gibi şunda beyten belişlerge hal kitirip kuyalar ya. Tamaşaçı özü ne derecede özgərdi son? Onun bu teatrga münasebetligine tugul, onun işteligine qarata spektakllerge ol nersege kile bugün? Komediyaga mı, melodramaga, dramaga mı? Mine biz oynadık birden şu Şamil Ferhadinov'ның melodramасы ömür boyu seni kütem. Onda benim bir rolüm bik интересно. Главный роль деп әйтерлек. Бірде нәрсем жылап отыралар. Міне біздің халық я синаны жылат, я күлдір. Я синаны көзінен еш атылып шыққанша күлдір. Аның ихтияжы мына шу екі юнәліш. Мелодрама һәм комедия бүген. Ну, ләкин аны белән генә үзгәртергә кирәк. Артистка бит менә куйдык әле без нинең Аязави гыйлажы шаршын җир. Бик зур уңыш белән бара. Халык йөри. Аны шул хәл итеп куйды дигән яшьләр әкият театры режиссеры Илгиз Зәйниев. Шул кадәр итеп әйтеп бетергесез. Уларны шул хәлле итеп мин аны ул спектакльне Мизеле театрында да күргәнем, Камал театрында да. Без әле каршы тордык. Ул вакытта режиссерны алдылар безнең. Алдылар. Biz әйтәбез, нәрсәгә инде Камалда да бармады, нигә дә бармады. Бу зерносын тапты. Һәм ансамбльдә менә булай, менә шушылай. Нуртин абый, сезне ялгышмасам, Россиянең халык артисты исеменә атказанган исеменә тәкъдим иткән булганнар.
Сез нишендер моннан баш тарткансыз? Бу тыйнаклыкмы дип әйтим мин инде, үзеңне түбән бәяләрме? Түгел, ул бик кызык кына нитеп китереп куйдылар аны. Югары белем булмагач. Шундый ни куйган. Миңа шулай әйттеләр. Мин бик сезгә ялына торган кеше түгел. Аллага шөкер. Юк икән, юк, бар икән, бар. Ягъни шартларның берсе югары белем булу. Әйе. Таләп итә. Менә шулай китереп куйганнар. Ярар дидем. Шуннан әле әйтте Рәшид Зайдуллин, әйдә ниләрне тутырып карыйк әле. Юк дидем. Менә бер ялгансыз мин матбугатта да әйттем. Юк дидем, мин ялым дидем. Минем бар Татарстанның халык артисты иң зур исем үзенең Татарстаным өчен дидем. Татар халкы өчен дидем. Бүген матур әдәбият укырга, китаплар укырга вакыт каламы? Сез бит үзегез әйтмешлек кичкенәдән китап җыйны кагылган сезгә. Кала. Мин кызымның кызына да тырышам укытырга. Әйтәм, кызым, мазгаңны итә. Мен укытучым шулай дәйдер. Укы шигырь өйрәнгән тырыш. Син картайганча мин баш миенә гимнастика. Гимнастика. Менә хәзердә мин китапсыз тора алмыйм. Вакытлы матбугат иң күп вакытлы Наил Шәйхи театрда Наил Шәйхи сен белән без икәү генә ек. Газет, журнал укучы. Мин 7 ни алам. Татар дине журналларына. Казанлар журналын алам. Чөнки мин кичкенәдән шуннан укып Сезнең исемегез Нуруддин, ул татар гарәп исеме дип әйтәләр. Мәгънәсе диннең нуры. Менә сезнең бер нурыгыз сәхнәдә, бер нурыгыз диндә дип әйтеп буламы? Була. Мин бик кичкенәдән без чөнки каша булса да минем әни бик укымышлы русчасында зирәк керә, татарчасында инде гарәп и латиннәле нитәдер менә күпмер вакытта күчкә. Ул менә шул нидән килгән, каннан килгән инде безнең. Хәзер тем более вакыт бар, тамам. Хәзер теге аена шул 6-7 спектакль уйныйм. Ну менә нидән ноябрьдә 9 спектакль булган икән. 9 уйнадым. Biz закон буенча элекке халык артистлары 7 спектакль уйнарга тиеш аена. Әлми уздыр җибәргән тул уйнаган. Хәзер юк инде андый законнар юк, бетте хәзер. Менә шулай. Нурдин абый, бик зур рәхмәт сезгә. Җылы эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Менә театрның да, диннең дә нуры булып, нурлы булып яшәргә сезгә килешәктә. Амин. Исән сау булсагыз.